Рамай, мин сине күрәм. Төшәйдә, берәр күңелле уен уйныйбыз. Асылкай, син Сәйфи белән Рәмияне таптыңмы? Тапмадым шул. Кая качканнар алар? Ку-ку, мин монда. Сәйфи, син нәрсә? Тышкан кебек кар астына кирип качтың анда. Эзләп тапмасыннар өчен яхшы урын тапкан ул. Рамай, безнең яңа уен уйныйсыбыз килә. Ярый, хәзер мин сезгә татар халкының бездә дигән уенын өйрәтәм. Уен бер вакыйга сөйләүдән башлана. Кышкы ялларны мин бик күңелле үткәрдем. Әгәр дә мин сөйләгәндә сез күрсәтә ала торган хәрәкәтләрне әйтсәм, хор белән бездә дип кычкырырсыз. Әгәр дә сез эшли алмый торган хәрәкәт турында сөйлим икән, дәшми калырга тиеш буласыз. Матур бер кышкы кичтә мин Ширек күлгә бардым. Бездә. Рәхәтләнеп, тимер аякларда шудым. Бездә. Шул арада җепшек кар ява башлады. Бездә. Асылкай, син ялгыштың. Кар яуганын күрсәтеп булмый бит. Хәзер Рәмия һәм Сәйфи белән уйныйбыз. Икенче көнне мин циркта булдым. Бездә. Аның бинасы бик үзенчәлекле. Циркта аю матур бию башкарды. Бездә. Мин татар халык биюен бии беләм.